Сәлем яраткан тамашачыларыбыз. Безнең белән кичке кышны уздырырга әзермесез? TMTV каналында топ клип тапшыру сезнең белән мин Разил Камалов һәм Рафина Ганиуллина. Таттар эстрадасындагы иң кайнар яңалыкларны белергә телисез икән, экраннардан аерылмагыз. Гадәттәгечә топ клиптан төшеп калган башкаручыны искә алыйк. Ринат Шихаповка уңышлар теләп калабыз. Моңаймыйк, чөнки алда безне тапшырубызның бик күп чыгарылышлары көтә. Bir qarasam uylатам, bir qarasam уйнатам, bir qarasam yılmaytam, bir qarasam jırlatam. Bir qarasam biyetем, bir qarasam küldürtem, basqan жерден уддирлетем, идәннәрне селкетем. 1, 2, 3, әйдә башлыйк икебез, синдә миндә улда, әйдә бергә бийбез. 1, 2, 3, әйдә башлыйк икебез, синдә миндә улда, әйдә бергә бийбез. Разил, минем тизрәк бу атнаның премьерасын карыйсым килә. Николай, Чөнки миңа сыр итеп кенә клип бик матур дип сөйләделәр. ярыйсың, күз салып карыйк, игътибар экраннарга. Düşler күрә идем, анда тик син идем. Йөрәк гөрләп янды, кушактай. Башларым буталды, җанымда тынмады. Сине югалткач та аңладым. Яшәүнең мәгънәсе, мәхәббәтнең хисе. Yalgız bulgandır bu, seni yugaltı. Sabırlığın bitti, yoksunam. Yaşamanın mağnası, мәхәббәтнең хисе. Бары тик син генә, син генә. Yaşamanın мәгънәсе, мәхәббәтнең хисе. Бары тик син генә, син генә. Düşüme kırgaç, yaktılıkны күргәч, вакыт туктап калды уйларда. Bir kulağını миңа, зинһар ышкындырма. Кал önемдә шулай мәңгегә. Яшәүнең мәгънәсе, мәхәббәтнең хисе. Бары тик син генә, син генә. Яшәүнең мәгънәсе, мәхәббәтнең хисе. Бары тик син генә, син генә. Яшәүнең мәгънәсе, мәхәббәтнең хисе. Бары тик син генә, син генә. Бары тик син генә,
Марат Галимовның яңа җыры чыгачак тиздән. Кайдан белдең? Күптән түгел генә аккаунтына яңа җырның бер өзеген урнаштырган иде. Кара, күрми калганмын икән. Матур идеме соң? Аны булай гына аңлатып булмый, Рафилә. Аны ишетеп, тоеп карарга кирәк. Ярый, алайса тиздән җырны ишетербез. Әлегә топ клип хит парадындагы дуэтын тыңлап үтик. Күн көткән
Қаралы бір күні Лилия Муллагалиева битке сүртіле тұрған маска мақтап отырды. Сен меңа шундай ук маска алып бермәсең мекен, Разил? Мен сиңа син теләгән барлык нәрсәне дә алып бирәчәкмен, Рәфилә. Эй, рәхмәт инде, Разил. Синмесең бу, танымый торам. Лилия Муллагалиева һәм Рифат Хөснеяров җырына да шундыйрак мәгънә салынган иш. Әйдә, клипларын карап үтик. Күңелемдә бер нур булып кал, сүнмәдә, кабынмада, хисләреңне йөгәнләдә, юксынма, сагынмада. Син һаманда сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Син һаманда сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Күңелемдә бер тамчы нур, сүнмидә, кабынмыйда, минем өчен һаманда сер югалмый, табылмыйда. Син һаманда сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Син һаманда сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Тормышымда моң булып кал, онытылмада, югалмада, аңла минем хәлләремне, җан авазын тыңла. Син һаманда сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Син һаманда сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Син һаманда сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Син һаманда сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада.
Радиф Зарипов, вокал, шығышлар, менімше мұнда барысы да аңлашыла. Молодец егет ул. Әйе, тырыш егет. Клибін қарап мұңа тағын бір қат инанық достлар. Tağdan тұрып шықтым орманларға, тоқтап тыңладым кәкүк тавышын. Санамашы кәкүк ғұмыр минутларын, біз бит әлі яшәп туймадық. Санамашы кәкүк ғұмыр минутларын, biz bit әлі яшәп туймадық. Шыршы исе аңқый күкте құяш балқый, иң матур мәлі dünyanın yeme. Sanlamaşı kekük ömür minutların, biz bit ele yaşap duymadık. Sanlamaşı kekük ömür minutların, yaktı mizgillerine eli uzmadık. Rabbim şul kadar yaşar biz, ni bulsa da Xuday kulanda. Sanlamaşı kekük ömür minutların, biz bit ele yaşap duymadık. Sanlamaşı kekük ömür minutların, biz bit ele yaşap duymadık. Sanlamaşı kekük ömür minutların, yaktı mizgeline ele uzmadık. Biz bit ele yaşap duymadık. Рәзил, дүниядағы ең зор іш нәрсе ул білесің бі? Білем, ошау, Юқ, енді біраз тирәнірек фикір йөртергә кирәк. юқлау. Рәзил, бір жауабың да дұрыс түгел. Ең зор іш гастрольдә болу. Артист боларақ сен мұны білерге тиешсің. Гастрольдә болған ұшырақта ойында ошау да, йоқы да болмай. Бары тек тамашашылар үшін янып, күйіп йөрисің. Алайса, жыршылар бик зор іш башқарушылар болып шыға инде. Менә шул жыршыларның бірісі хәзер экранда булачак. Каяларга менәр иде, зәңгәр күкне иненәр иде, кешедә канат булса, ялгышларсыз яшәр иде, тигез юллар үтәр иде, язмышын үзе язса. Яратсаң үзең китмисең, яратсаң бәхет телисең, үзеңнән киткәннәргә. Йөрәк берне кабул иткән, тик ул
иде, бәхетне дә белмәс иде. Мәхәббәт очрамаса, карлар яуса туңар иде, җил искәндә сынар иде, йөрәге яратмаса. Яратсаң үзең итмисең, яратсаң бәхет телисең, үзеңнән киткәннәргә. Йөрәк берне кабул иткән, тик ул гына түргә үткән, юл ябык бүтәннәргә. Чираттагы җырчы Айдар Тимербаев. Айдар абый һаман да Айдар абый инде ул. Иҗат итә, җырлый, социаль челтәләрдә кызыклы һәм уйланырга мәҗбүр итә торган видеолар урнаштырып тора. Кара әле, минем ул видеоларны күптән караган юк икән бит. Исемә төшерсең әле, ярыймы аннары? Әлегә аның клибын карап үтик. Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим, әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язы күрештереп калды икебезне, бары бер генә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Бер күрештек бары, ләкин истә калды, күз алдымнан китми карашың. Эх, нигә без нигә уйламаган бердә, йөрәкләрнең ярсы янасы. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Кайларда син бүген күрен, әле күрен, булыр иде бәлки аңлашып. Онытырлык түгел, әле дә бит күңел, синең янда йөри адашып. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп,
Кайтарасым килә яныма. Син кайларда жаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Кайтарасым килә яныма. Хәзер мин сиңа бер җырчының китап укырга яратуы турында әйтәм, әйеме? Һәм миңа калса син дә аңладың кем турында сүз барганын. Юк шул. Мин сиңа Рената Тей турында сөйлим, Рәзил. Җырчы еш кына аккаунтына китап рәсемнәре урнаштыра. Укырга ярата дип аңлыйм инде мин. Клибында китап бер тапкыр да очрамый. Чынлап яратам икәнни? Үзеннән сорарга булыр. Ә хәзер клип.
TMTV телеканалының яңалыкларын беренче булып беләсең килә бит, әйеме? Тизрәк безгә кушыл. Telegram, ВКонтакте, YouTube рәсми сайт соңгы яңалыклардан хәбәрдар бул. Уен конкурсларда катнашып бүләкләр ота аласың. Bir күрүдә гашык иттең мине, күз алдымнан бер дә китмисең. Көне төне сине генә уйлыйм, ә син нигә мине күрмисең? Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Төшләремә минем син керәсең, ай йолдызым булып янасың. Ишет мине шушы дөньяларга, минем өчен син бит тугансың. Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Синнән башка беркем кирәк түгел, сине генә мин бит яратам. Бәхетемне таптым дияр идем, син дә мине әгәр яратсаң. Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Кабул итеп минем сөюемне, Менә минем беләсем килә. Илнат Фархуллин гаиләле кеше, балалары бар, әмма җырлап, төрле чараларда катнашып, концерт турлары оештырырга да чамасы кала аның. Ничек, ни рәвешле, аңа бит вакыт кирәк. Менә син ничек уйлыйсың? Минемчә, Рафина ул көчне нәкъ үзенең җырларыннан туплыйдыр. Җырчыларның барысы да шулай бит инде ул гадәттә. Әйдә моны тикшереп карыйк. Экранда Илнат Фархуллин.
Jir yüzləri tügərək Oşa jirlə kubələk Kubələk, kubələk, kubələk Sevgüləri girək Bol çəkimgədir bulaq Kubələk, kubələk, kubələk Kubələklər günləri qasqa deyilər Uzaq yaşaganları biksirək Güldən gülgə suyunub qonub yaşı Kubələk, kubələk, kubələk Qalarsın mı yanımda Nazlanıp qışağımda Kubələk, kubələk, kubələk Senin şeylərin mütər Nazlı günlərin biter Kubələk, kubələk, kubələk Kubələklər günləri qasqa deyilər Uzaq yaşaganları biksirək Güldən gülgə suyunub qonub yaşı Kubələk, kubələk, kubələk Kubələklər günləri qasqa deyilər Uzaq yaşaganları biksirək Güldən gülgə suyunub qonub yaşı Kubələk, kubələk, kubələk Kubələklər günləri qasqa deyilər Uzaq yaşaganları biksirək Güldən gülgə suyunub qonub yaşı Kubələk, kubələk, kubələk Kubələklər günləri qasqa deyilər Uzaq yaşaganları biksirək Güldən gülgə suyunub qonub yaşı Kubələk, kubələk, kubələk Kubələk, kubələk, kubələk Rəfinə, bizə Şiratdagı barның яңалыклары турында сөйләргә кирәк. Әгәр яңалык булмаса нишләргә? Алар һаман да топ клип хит парадында. Минемчә, бу үзе бер яңалык. Уф, димәк клипны җиңел сулап карыйбыз икән. Көктемге бүләк иде, хәзер генә ачылды. Синең кулыңда тартма, һәм уйларың буталды. Кай вакыт шулай була, әйе. Уеннан уймак чыга, әйе. Мәхәббәт бик вакытка, әйе. Hiç de boysunlarga telemi berde Yaşıysan sulıysan Diren suluş kalıp Deşmiysen oynaysan Söyüvenden gülüp Ebit sen anlaysan Eye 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 Söyünsüz anlaysan Yaşay olmaysan Yürek ütmedi Merhaba jingle, hey yeah.
әсәр укыла хата белән. Таушалган кәгазь битләр нәкъ сине тасвир итә. Кайвакыт шулай була, әйе, уеннан ыймак чыга, әйе, мәхәббәт тик вакытка, әйе, һич тә буйсынырга теләми бердә. Яшисең, сулыйсың, тирән сулыш алып, дәшмисең, уйныйсың, сөюемнең көлеп, ә бит син аңлыйсың, әйе, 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 сөюсез алмыйсың, яши алмыйсың. Яшисең, сулыйсың, тирән сулыш алып, дәшмисең, уйныйсың, сөюемнең көлеп, ә бит син аңлыйсың, әйе, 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 сөюсез алмыйсың, яши алмыйсың. Йөрәк көтмәде, әйе, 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 мәхәббәт җиңде, әйе, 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 әйе. Мәхәббәт җиңде, әйе, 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 әйе. Чираттагы җырчыбызны каршы алабыз, дуслар. Алкышлыйбыз, чөнки клибы матур, сихри, Мин гүзәл. сине хәзер туктатмасам, үзең туктамассың ахры. Әйтәмеш, клип шәп, шуңа күрә хис тойгылар көчле. Дуслар, сез дә Рәзил кебек хис тойгыларга бирелеп алыгыз әле. Әмма шуннан тәмен табам, һаман йөрәк ярам, ярам, син дәвам, дәвам, дәвам. Тулган ай, күңел түрләрем тулгандай, нәкъ шулай, нәкъ ташудай. Аңламыйм, нигә йөрәк тынгы тапмый, йокламыйм, сине уйлыйм. Әмма шуннан тәмен табам, һаман йөрәк ярам, ярам, син дәвам, дәвам, дәвам. Кем белә, бәлки безгә язгандыр бергә, гел бергә, мәхәббәттә мәңге сөяргә. Кем белә, бәлки безгә язгандыр бергә, гел бергә, мәхәббәттә мәңге сөяргә. Алдалый, минем белән вакыт уйный һич бармый, тик газаплый, кабатлыйм, синең исемеңне ятлыйм, синсез мин яши алмыйм. Әмма шуннан тәмен табам, һаман йөрәк ярам, ярам, син дәвам, дәвам, дәвам. Кем белә, бәлки безгә язгандыр бергә, гел бергә, мәхәббәттә мәңге сөяргә. Кем белә, бәлки безгә язгандыр бергә, гел бергә, мәхәббәттә мәңге сөяргә.
Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновлар җырлыйлар, авылга кайталар, чараларда катнашалар. Барысы да гадәттәгечә. Юк, барысы да гадәттәгечә түгел. Әле бер көн генә Рамил үзе генә чыгыш ясаган иде. Ә шул вакытта Рамилә башка бер җирдә үз эшләрен карап бирде. Һәм син бөтенесен дә күзәтеп бардың инде, Рәзил. Карале, син мине алай янынан җибәрмәс идең бит, ә? Җибәрмим. Син янда булганда тыныч миңа. Ә менә Рамил белән Рамилә җырлаганда тыныч түгел, биисе килә. Diksin diksinliye, dibe dibe yürek, yaşar zincirde. Diksin diksin direk, diksin diksin diye, dibe dibe yürek, yaşar zincirde. Diksin diksin direk. Ağaçlar bürülende, jullu yazlar jitkende. Almaların özerişin gözüne girek tüterge. Diksin diksinliye, dibe dibe yürek, yaşar zincirde. Diksin diksin direk, diksin diksin diye, dibe dibe yürek, yaşar zincirde. Diksin diksin direk. Aşağılarda matürünler, üsse yemle şeylerine. Şevşekleri atsın için sular girek siberge. Diksin diksinliye, dibe dibe yürek, yaşar zincirde. Diksin diksin direk, diksin diksin diye, dibe dibe yürek, yaşar zincirde. Diksin diksin direk. Ağaçlar irten sayrı kunu dalga direkte. Kış günelin anlar için mınlar girek yürekte. Diksin diksinliye, dibe dibe yürek, yaşar zincirde. Diksin diksin direk, diksin diksin diye, dibe dibe yürek, yaşar zincirde. Diksin diksin direk. Күзләре янып торган дәртле егетләр, зур бер төркем һәм бер башкаручы. Тәк, син мин уйлаган клип турында сөйлисең әллә? Инде Рәзил күптән түгел күрсәткән иде. Тамашачыларыбыз да аңлады буга инде. Хәзер тикшереп карыйбыз. Sirli ko'zlarında uşak yanar. Anınışga bilincingel gülme kışıp ala. Şəhər oramından atlab bara. Qayırıb moyunların iratlar qarab qala. Əvvəlki günelində siyərgə in qaynar telək. Sinin torunda kübrək belirgə kirək. Kim qızı bulasın, kimdən sürüysə, yürəgim suyuga dansıq, hey, totar bizi. Kim qızı bulasın, kimdən sürüysə, yürəgim suyuga dansıq, hey, totar bizi. Ardından qalışmay atlab baram.
Аның тыйнаклыгыннан мин үзем сүзсез калам. Карашыннан көчен тоям. Татар иле күгендә йолдыз булып ян. Бәлки күңелемдә сөяргә иң кайнар теләк. Синең турында күбрәк белергә кирәк. Кем кызы буласың, кимдән сорыйсың, йөрәгем сөюгә тансыр. Hey, татар кызы, кем кызы буласың, кимдән сорыйсың, йөрәгем сөюгә тансыр. Hey, татар кызы, төн утларында бүгін бар дөньяны оныткан ул. Әйдә туктама, дәвам итсен, барсы да шулай гел. Кем кызы буласың, кимдән сорыйсың, йөрәгем сөюгә тансыр. Hey, татар кызы, кем кызы буласың, кимдән сорыйсың, йөрәгем сөюгә тансыр. Hey, татар кызы, кем кызы буласың, кимдән сорыйсың, йөрәгем сөюгә тансыр. Hey, татар кызы, кем кызы буласың, кимдән сорыйсың, йөрәгем сөюгә тансыр. Hey, татар кызы. Зәринә Асылкаева күптән түгел Мальдив утрауларында ял итеп кайтты. Әйе, җырчы сәяхәт итәргә дә, эшләргә дә өлгерә. Ул яшь кеше, минемчә, шунлыктан аның энергиясе бар нәрсәгә дә җитә. Әйе, аңа уңышлар теләп, клибын карап үтик, дуслар. Елмайган ясьләр югалды, хәзер калтырап әзләр. Максут тик күзләр, нигә кирәк иде яралы сүзләр. Тирән яра әллә яңа, ләкин аңа юк дәва. Уйлана җаным төннән, уйлана үкенем, эзли юлларын, сөюнең серен. Сагынам кирәк, сагына йөрәк. Акыл әйтә җанга, юк, оныта алмый бары. Әйләнә туктамый, мәхәббәткә кайда юк. Кабат икәүтәнен мин һәм уйлар, өзелә йөрәк сагына. Аңлый мине төнем бары айгына. Нигә киләсең төшемдә яныма? Өнемдә юк, сагыш уты җанымда. Елмайган ясьләр югалды, хәзер калтырап әзләр. Максут тик күзләр, нигә кирәк иде яралы сүзләр. Тирән яра әллә яңа, ләкин аңа юк дәва. Уйлана җаным төннән, уйлана үкенем, эзли юлларын, сөюнең серен.
Үйгә кайтасы да килми, ләкин хит парадыбыз шуның белән тамам. Ашыкма, әле безнең барлык катнашучыларны барлыйсыбыз бар бит. Yaşamanın manası Nakabatın kise Varlık sin gına Yaşamanın manası Nakabatın kise Varlık sin gına Rüxsətsiz qağılmada Sin hamanda sır bulub qal Yoğalma tabılmada Көңіл qıllarına boşqa Rüxsətsiz qağılmada Sana maşıka kök Ömür minutların Biz bit əli Yaşab duymadık Sana maşıka kök Ömür minutların Biz bit əli Yaşab duymadık Yaratsam özün gitmeysen Yaratsam bəxət diliysen Özündən gitkenlərge Sin koylarda canım Ömür ötken sayın Sağınamın seni dağında Son bulsa da görüp Bütünley gediyip Qaytarasım kile yanıma Yoğalma, yoğaltma özünü Qon sarqıb tursa yarada Sen jirga yaşarga kelgansin Olg'a bor, ortingga qarama Qabul edip benim sevemne Min suzamın sina kulağımna Senin bilen birine Jitekleşip Belekler günleri kıska bilir Uzak yaşayanları diksiler Gülden gülge suyunub Konup yaşı Kubelek, kubelek, kubelek Koy vakit şulay bola Eye Oyundan aymakşıga Eye Мәхәббәтик вакытка Әйе Һич тә буйсынырга Теләми бердә Әмма шуннан тәмен табам Һаман йөрәк ярам, ярам Син дәвам, дәвам, дәвам Кем белә бәлки безгә Язгандыр бергә Гел бергә мәхәббәттә Мәңге сөяргә Кем белә бәлки безгә Язгандыр бергә Гел бергә мәхәббәттә Мәңге сөяргә Tiksin tiksin liye Dibe dibe yürek
Чираттагы җырчыбыз Эльвина. Рафина, сен беләйдеңме Эльвинаның актер сәнгате белән мавыгуын? Білем, һәм беләсеңме, үзем дә кызыгып куйдым әле. Бәлки мине шундый курсларга алып барырсың, Разил? Уйлап карарбыз, Рафина. Башта Эльвинаның клибын карарга кирәк. Min yarattı Hıyallarım kuper urdu Kırmış koku Eytirsinler nazgatırdı Tatlı sizler Jiller bulup irkeledi Suğa saldı Sağış digen jilgenlerine Min yarattım Yaratamın hamam Söyüden neysen Bulup jirgen tamam Işanmasan Yüreğimden sıra Min yarattım Yaratasım kilip durar Işanmasan yüreğimden sıra Min yarattım Işınmağan idi canım Suyu utra Ortasında basıp kaldım Uğradılar Yak yağımlı şeşkegiler Boyanımda Tibrettiler kaynar tümer Min yarattım Yaratamın hamam Suyudan neysen Bulup jirgen tamam Işanmasan Yüreğimden sıra Min yarattım Yaratasım kilip durar Işanmasan yüreğimden sıra Işanmasan yüreğimden sıra Beni yarattı Yaratılım edi şınlap Dağız jırı kulağımda Turdu şınlap Min yarattım Yaratamın hamam Söyüden neysen Bulup jirgen tamam Işanmasan Yüreğimden sıra Min yarattım Yaratasım kilip durar Işanmasan yüreğimden sıra Җиңүчебезне котлыйбыз. Безнең белән 1 сәгать сизелмичә дә үтте, шулаймы? Сезнең белән булдык без Разил Камалов. Һәм Рафина Ганиуллина. Сау булыгыз. Пока-пока.